Хаумағыз. Башқұртстан елдаш телевидениенда юл патрулін қарайғыз. Бүгінгі сығарылышта. Үфілі иномарка автомобилі тәгірмәстері астында етінсіз ені фұқусығы әләк бұла. Үфілі судьянын тапата өлтірген Илья Климов ирекке сыға. Үфілі Динар Ғилмеддинов исімі астында мұтлық қылысыны хүкімге тарттыралар. Ошы һәм башқалары тұрғанда хәзір уқ қарай алағыз. Республикала бір арнайында ихтибар балалар профилактик операция алып барыла. Төп ихтибар балаларды транспортта үйретуде ойыштыруға йөнелтілі. Юл хәрәкәте қағидаларын білуге бәйлі түрлі конкурстар узгарыла. Юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт идаралыгы постары балалардың иң күп йөргән урындарында урынлаштырыла. Бұл саралардың актуальлыгы юлдарда балалардың ярәхәтләнү осрактарын ешрак булуынан гыйбарәт. Бүгінгі күндә республикала балалар һәм үсмерләр катнашлыгында 77 авария теркәлә. Шуларның исәбендә 3-үе һәлак була һәм 26-һы ярәхәтләнә. Яш кына балалар катнашлыгындагы аварияларның беренче сәбәбе булып водительләрнең явапсызлыгы тора. Улар авариялы хәл тудырып балаларды тоткынга алалар. Шулай итеп 19 март көне Өфөлә 52 яшьлек водитель Kia Soul руль артында 7-нче сыйныфта укып йөрүсене тапата. Кызганычка каршы 14 яшьлек кыз бала вафат була. Идаралай әйтүләренчә, Өфө калаһының 34-нче санлы мәктәбенең укучысы дәресләрдән сыккас яшәгән Өршәккә тиклем алып барган мәктәп автобусына һуңлай. Шуңа күрә маршрут автобусында кайтып китә. Өенә тиклем нибары 700 метр кала. Юл фаҗигаһенең шарттары билдәләнә, тикшерү эшләре алып барыла. Башкортостанда бер ир кешене тапата һәм юл хәрәкәте фаҗигаһе урыныннан каса. Дәүләт автоинспекциясы мәгълүматлары буенча бұл хәл 20 марттың төнендә Кушнаренко районында була. Якынча мәгълүматлар буенча Калта авылының Башмаков урамында билдәһез водитель ошо авылда яшәүче 57 яшьлек катынды тапата. Авария һөҗүмтәһендә катын шунда ук вафат була. Водитель юл фаҗигаһе урыныннан каса. Полиция хезмәткәрләренең эзләү саралары барышында ул билдәләнә һәм тотыла. Тапатусы урындагы 47 яшьлек Лада Приора водителе булып сыга. Алдан билдәләнүенчә, гаепле буга тиклем икенчегә руль артына исерек килеш ултыру өчен хөкемгә тарттырылган булган. Тикшерү эшләре башланган. Уларның барышында өстәлмә мәгълүматлар ачыкланасак. 19 марттың кисендә Шишмә Әхсән Миякә юлының 131 километрында охшаш юл хәрәкәте фаҗигаһе теркәлә. Видеоның күренүенчә, внедорожник ошында яшәгән 34 яшьтәге ирде эләктереп ала. Якынча билдәле булуынча, юлда яткан ир исерек була. Гаепленең машинаһын тиз үк табалар. Ак төстәге Land Rover руль артында 39 яшьлек ир була. Уның әйтүенчә, каршыга килгән автомобильнең фараларына күзе сагылып, юлда яткан кешене күрмәй кала. Тикшерү эшләре башланды. Башкортостанда М5 трассаһында Кандыра авылы эргәһендә 22 марттың иртәһендә үлемесле авария була. Гадәттән тыш хәлләр буенча Башкортстан Республикаһының дәүләт комитетының пресса хезмәтендә әйткәнчә, капма каршы килүче ВАЗ-2113 һәм Toyota Sprinter автомобильләре бәрелешә. Юл фаҗигаһе урынына шунда ук туймазыннан зональ эзләнү коткару отряды хезмәткәрләре килә. Улар янгын барлыкка килмәһен өчен машинаның аккумуляторын һүндерә. Гидравлик авария коткару коралы ярдәмендә отряд хезмәткәрләре зыян күрүчеләрне сыгаралар. Авария һөҗүмтәһендә туган, илебездә сыгарылган автомобильнең 21 яшьтәге водителе һәлак була. Шулай ук 3 кеше ярәхәтләнә. Коткаручылар фаҗига урынын карап оператив хезмәткә ярдәм күрсәтә. Идара билдәләвенчә, авария урынында асфальт коры күренү яхшы булган. Башкортостанда яз дәвамында авыр йөк транспорты хәрәкәте сикләнә. Бындай карар регион һәм муниципаль юлларды һаклау нияте менән сыгарыла. Республикала бындай сара апрель айында тулыһынча барасак. Өфөлә юл хәрәкәтен шундай сикләү шишәмбе көне үк башлана һәм 24 апрельгә тиклем дәвам итәсәк. Ошо вакытта технадзор һәм авырлык контроле хезмәтләре эшләренең күсәйтелүе күзаллана. Авыр йөк транспортының дөйем торышын һәм юл күсәренә булган йөкләмәнең мөмкинлеген тикшерүгә бәйле рейдтар буласак. Рейд барышында кагыйдә бозучыларның автомобильләре штраф стоянкаһына куеласак. В период закрытия дорог сотрудниками госавтоинспекции будет уделено внимание транспортным средствам, осуществляющих перевозку тяжеловесных, крупногабаритных и опасных грузов. При выявлении нарушений в рамках статьи 27.13 Кодекса об административных правонарушениях транспорт будет задерживаться и помещаться на специализированную стоянку. 2013 елда Башкортостан арбитраж судының 47 яшьлек судьяһы Марина Полтовец автомобиль астына эләгеп һәлак була. Гаепле Илья Климов әле иреккә сыкты. Тәүдә Киров суды Климовты колония поселениягә 4 елда 10 айга ябу карарын сыгаргайны. Әмма икенче як бұл карарды үтә йомшак дип һанай һәм апелляцияга бирә. Һөҗүмтәлә 2015 елда республиканың югары суды тарафынан Климовты дөйем режимлы колонияга 5 елда 8 айга ултыртырга дигән карар сыгарыла.
2018 елда Дәүләт Думаһында Енәят кодексына үзгәрештәр индерелә. СИЗОларга бер көндә дүйім режимдагы колонияларга 1,5 көнгә тиңләйләр. Шуңа күрә Климов колониянын 2020 елда түгел, ә алдарак сыкты. Исегезгә төшерәбез. 26 яшьлек Илья Климов 2013 елдың ноябрь айында Volkswagen Touareg руле артында исерек килеш Киров һәм Цюруп аурамдары сатындагы светофордың кызыл төсенә сәгатенә 90 км-дан артык тизлектә юлдың каршы хатына сыгып, юл аша сыгып баручы яуле судья Марина Полтавецты бәрдерә. Адаг автомобиль катын менән бергә Нефаз пассажирлар автобусына бәрелә. Марина Полтавец шунда ук ян бирә. Һуңрак дәваханала иномарка пассажиры Эмиль Камалов та вафат була. Хөкүмәт түләүләрдә 2 миллион һумга тиклем күтәрергә дигән тәкъдим менән сыгыш яһаны. Үзгәрештәрдә 2020 елдан башлап боемга ашырга уйлыйлар. Полистың хакын теге яки бул водительдин аварияларда катнашу статистикаһына карап, төрле итергә теләйдер. Шулай ук водительләр өчен автомобильләрен йөртүдең рәвешен теркәгән телематик корылмалар менән җиһазландыруды хайлау мөмкинлеге буласак. Бындай закон проекты хөкүмәт тарафыннан булдырылган. Парламентская газета хәбәр итүенчә, страховканың хакын 2 миллион һумга тиклем күтәрергә ниятләнәләр. Әле ямәгать транспортында автобус, самолет яки поездда һәлак булган пассажирларның тугандарына 2 миллион һум компенсация түләнә. Әгәр кешенең шәхси транспортында һәлак булһа, түләү ярты миллиондан артмай. Бындай инициативаны Дәүләт төзелеше һәм канунияте буенча Дәүләт Дума рәисе урынбасары Вячеслав Лысаков хуп күрде. Уның фикеренчә, ОСАГОның максималь түләүләрен автобустар һәм самолеттардагы авариялар өчен максималь компенсацияларына күптән тиңләр кирәк ине. Бүген югалтулар өчен түләү хакы уртасы 70 мең һумды тәшкил итә. Автомобильдә хәвефсез хәрәкәт итүгә бәйле булган төзек-хөзлектәрдә ничек дөрес билдәләргә һәм сервиска мөрәҗәгать итү сәбәпләре турында сюжеттарыбызды дәвам итәбез. Весна – это время, когда к своему автомобилю стоит прислушаться в буквальном смысле этого слова. Ко всем тем звукам, которые издает автомобиль при поезде колдобин, ям и всего того, чем изобилует весенняя дорога. Сегодня с нашим специалистом по сервису Дмитрием мы попробуем выяснить, к чему относится каждый из шумов. Дмитрий, здравствуйте. Здравствуйте. Итак, Дмитрий, расскажите, пожалуйста, какой шум издает автомобиль при каких неисправностях? Если я слышу какой-то стук, например, в передней подвеске. Производится осмотр элементов подвески автомобиля, смотрится состояние защитных пыльников, сайлент-блоков подвески, втулок стабилизатора, стойки стабилизатора. Каждый элемент может иметь свой люфт, рабочий либо недопустимый. А если люфт повышенный, это может отражаться в виде стука, который можно слышать при движении по неровностям. Также в процессе эксплуатации амортизатор имеет свои определенные эксплуатационные ресурсы, и он тоже получает нагрузку. Производится проверка на течь и на люфт амортизатора. Если я, например, слышу какой-то прям такой жуткий скрежет. Если слышно скрежет при движении автомобиля, необходимо обратить на элементы как подвески, так и элементы под днища автомобиля. То есть это защита двигателя, если она установлена заводской, либо дополнительный элемент, либо даже защитный кожух тормозного механизма, то есть диска. Может попасть камень также в подвеску. И этот звук, естественно, будет видно при визуальном осмотре. Ну, со звуками вроде бы понятно, а если, например, машину уводит при движении, то есть отпускаешь руль и ее куда-то вот вклонит в сторону? Если вы обратили внимание, что у вас автомобиль ведет себя не как обычно, уводит его вправо или влево при определенных условиях, необходимо сделать проверку, во-первых, элемент подвески на люфты, и обязательно надо проверить углы установки колес. То есть это напрямую связано с бездорожьем, по которому эксплуатируется автомобиль. То есть колесо может быть куда-то? Может быть загнута либо тяга, либо элемент подвески, либо рычаг. И это будет видно только в случае, если люфтов не выявлено, и можно будет увидеть в цифрах на стенде по проверке углов установки колес. При появлении любого шума, любой неисправности не затягивайте визит в сервис. Чем дольше вы ездите с такой неисправностью, тем дороже может стать ремонт в последующем. Өфөлә үзен Башкортстанның баш дәүләт автоинспекторы кебек таныткан мут кешенең эшен судта беренче карау үтте. Яшь егет Сочида яшәгән. Шуннан ул Өфө рестораннарына шылтыратып, өстәл әзерләргә боерык биргән. Шул ук вакытта 34 яшьлек ир ямәгать тукландырусы хезмәткәрләре уга тиз арада акса кирәклегенә ышандырган. Динар Гыйлметдиновка булган ышаныс менән кулланып, алдаксы ир ситуацияны объектив баһаларга мөмкинлек калдырмай. Полициягә инаять кылусы хакында гаризаны Гыйлметдинов үзе яза. Шылтыратучы үз гаебен таный. Барыһы үз оешманы алдап 78 мең акса алган була. Илгәрәк инаятчы наркотиктар хаклаган өчен гаепләнгән. Ир кешенең алдан да гаебе булуын күз уңында тотып, дәүләт гаепләүчесе судты уны 5 елга иректән мәхрүм итәргә һораясак.
Я человек доверчивый и не могла подумать, что так может получиться. А уже когда поехали с руководителем Гильмудинову, его не было на месте, и сказали, что, в общем-то, эта афера практикуется уже давно. То есть забалтывал просто вас? Да. Он говорил, что у него совещание, и что у него параллельный телефон. То есть я должна быть все время на связи, потому что он не может положить трубку. Көн һайын юлдарда игътибарга лайыклы бик күп хәл вакыйгалар булып тора. Шулардан күбеһе видео теркәү корылмалары объективтарына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында Башкортстан Республикаһы юлдарындагы мажаралы, кызыклы, шул ук вакытта кызганыч вакыйгаларны тупландык. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапкыр күрү иде. Юлдагы тыгынды каршы саттан урап үтү яхшы идеялардан түгел. Буны без үткән сыгарылышта ла сыклагайнык. Светофорга сиратты урап үтү өчен корыстай холыклы булу кирәк. Тик бул да мәгънәһез бәрелештән хаклап калмай шул. Үзегезнең гомерегез кыйммәт түгел икән, исмаһам башкалар хакында уйлагыз. Дрифт бик мавыктыргыс нәмә. Тик дөйем кулланылыш юлдарында спорттың бул төрө канундан тыш. Әмма бул яшь дәвамалларны туктатмай. Бына ак машиналарга егеттеке кебек. Хатта юл хәрәкәте хәвефлегенең дәүләт идараһы машинаһы бул вәлә водительде аңына килтермәй. Хәзер уга зур гына штраф янай. Бунан ул юл хәрәкәтенең башка катнашучыларына хәвеф булдырмаенса дрифт өчен тәгаенләнгән махсус майдансыктарда гына үзен һынап карар дигән ышаныста калайык. Катындардың исен әллә күп мисалдар менән килтерергә мөмкин. Сәскә бүләк итәргә, театрга алып барырга, таң атуын романтик каршы алырга. Ә безнең видеолагы герой үзенең ярен автомобильде виртуоз һәм агрессив йөртүе менән тап калдырмакчы. Һәм бул яхшы тамамланыр иде, әгәр дә Нива камасауламаһа. Хәзер инде кыз артыннан машинаһы йөгерергә туры килер. Автошкола «Автокурс». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная, 2/2. Телефон 293 46 06. У вас проблема, у нас решение. Квалифицированный персонал, запчасти в наличии, приятные цены и персональный подход. Сервисный центр «Лето». Мы делаем то, что хорошо знаем. Үзегезнең видео язмаларыгызны бәйләнеш тәсилтәрендәге безнең төркемгә, я булмаһа 8927 350 63 94 WhatsApp хандарына ибәрегез. Һез юл патруле Өфе программаһын караныгыз. Юлдарыгыз уңышлы булһын. Һау булыгыз.